Шираттағы яңалық татарының милли ғырурлығы күреш яратушылар ихтибарына. Иртеге Қозанның Ақбарс күреш сарайында қоһарман шағыр Муса Жәлил истәлігіне Ватаным Татарстан газетасы ғамәлге қойған милли күреш бәйгесі башлана. Бұйыл бұл турнир 59-ші тапқыр уздырыла. Татарстанның түрлі районларынан жиылған ең кишлі егетлер, иратлар түрлі өлчәу орлықларында бил алышачак. Оештыручылар сүзләренчә, турнирда Муса Жәлил батырлыгы мисалында шын күрәшче булуның асылын аңлап була. Батыр кылучыны акчалата бүләк көтә, шулай ук көрәшне тамаша кылучылар арасында да йыр җиһазлары уйнатылачак. Көрәш турнирына керү ирекле. Бу бәйгене төрле вакытларда, катлаучыларда да сокланып калды. Мин инде рәхмәт әйтәсем килә Ватаным Татарстан газетасына, аның редакторларына төрле эшләгән игътибар биреп, моны хөкүмәт уровенда соклап кала алганнарына. Бәйгенең дәрәҗәсенә килгәндә, менә без көрәшкәндә инде кешенең титулын шушы Муса Жәлил турнирын ничә тапкыр уткан, шуннан чыгып бәялиләр иде. Яңалыкка килгәндә, быелгы турнирның иң зур яңалыгы миңа калса, аның кабат Казанга әйләнеп кайтуы. Чөнки 2005 еллардан соң Чаллыда, Әлмәттә, Биектауда, Зәйдә Актанышта, Минзәрәдә булды. Һәм кабат Казанга әйләнеп кайтты.